Төрле районнардан килгән социаль фонд хезмәткәрләрен район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов сәламләп, барысына да уңышлар теләде. Спартакиада хезмәткәрләренең сәламәт яшәү рәвешен кайгырта, яхшы кәеф һәм энергия бирә ди чараны оештыручылар. Бу көнне районның яшьлек спорт комплексында социаль фондның 9 районнан килгән вәкилләр үзара егәрлектә көч сынашты. Сегодня в нашем районе мы принимаем спартакиаду зональную, которая называется «Восточная конференция». Принимаем гостей из 9 районов. Очень надеемся, что соревнования пройдут очень хорошо, весело и дружно. Безнең бу чаралар бара 15 елдан артык инде. Пенсионный фонд булганда да барадыр. Ковид вакытында туктап торды. 20 елдан яңадан башлап җибәрдек. Мөслим җирлегендә беренче тапкыр үтә. 5 төр спорт чарасы. Спортчылар эш дисциплинада иң рәтенә омтылды. Волейбол, бадминтон, өстәл теннисы, йөзү уеннарында үзләренең егәрлекләрен ачыклады. Һәр уен киеренке һәм мавыктыргыч булды. Ә җанатарлар исә үз командаларына көч биреп торды. Мы из города Набережные Челны приехали первый раз на эту большую спартакиаду. Вот. Желаю всем участникам играть, выигрывать и, главное, без травм. Тут главное, как говорится, не победа, а участие. Эштән аерылып, без генә эштән чыгып, үзебезнең эшләгән кабинетлардан чыгып, ниндидер шөгыль белән шөгыльләнергә, спорт чараларында катнашырга бу бик зур мөмкинлек дип уйлыйм мин. Шул ук вакытта Мөслимгә килүебез өчен бик шат. Безнең республикабызның иң матур районнарының берсе. Социаль фонд хезмәткәрләре арасында мондый төр бәйгеләр елда үткәрелеп килә. Быелгы спартакиада Татарстанда хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарьлеге елына багышланган иде. Спорт рухы һәм онытылмас мизгелләр белән бәйле яңа очрашулар алга таба башка районнарда да дәвам итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.